Я узнаю, что вот списки пришли на получение квартир. Меня в этих списках нету. Камилла Сафина Олабоғдағы етимнер йортында тәрбиеленген. Хәзер туған яғы Ознақойда тұрақ арендалап яши. 2 баласы бар. 2017 елда етимлек бойынша фатураларға дип теркәлгән. Тик 4 ел узса да ала алмаган. Я пришла, а они мне говорят, тебе уже есть 18 лет. Мин Ознақойдағы опека бүлегенә мөрәҗәгать иттем. Көт диделәр. 2023 елга кадәр фатир алырга тиешле кешеләр исемлегендә мин юк. 18 яшың тулган бит, үзең йөр диделәр. Прокуратурага гариза яздым, судка бирдем. Нәтиҗәдә чистойда фатир тәкъдим иттеләр. Ул әле төзелеп тә бетмәгән. Минем анда китәсем килми. Кечкенә шәһәрләрдә эш табу кыен. Ятим буларак фатирга дәгъва кылучы 22 яшьлек Диана Садовникова да шундый кыенлыкларга юлыккан. Ул хәзер Казанда кеше фатирында акча түләп тора. 18 яшь тулгач апаста фатир тәкъдим иткәннәр. Кыз аны авария хәлендә иде ди. Каждый год они мне говорят, что Ел сайын бүрек сүзне сөйлиләр. Быелгы исемлекне карамыйбыз. 2013 елда чиратка басучылар да бар әле диләр. Кайбер танышларым миннән соңрак исемлеккә керсәләр дә инде күптән дәүләттән фатир алдылар һәм шунда яшиләр. Мондый хәлләр 1-2 генә түгел, дистәләгән ди бөтен Россия халык фронты вәкилләре. Больше всего возмущает, как Иң борчыганы бу мәсьәлә бик озакка сузыла. Иртәгә шалтыратыгыз, без документларны карадык, башкаларга тапшырдык диләр. Әйтерсең лә бу сорауны махсус шулай күп белгечләрне җәлеп итеп карыйлар. Иң кызыгы шул, йөри башласаң, барысы да судта хәл ителә. Кай чакта ятимнәр йортыннан чыккан яшьләргә бетеп баручы авылларда торак тәкъдим итәләр. Менә Менделеевский районының Кураково авылындагы 4 фатирлы йорт. Бу кырылма хәзер үзе дә ятим сыман, авылда тынлык, монда нибары 50 кеше яши. Әлеге яңа йорт бу авылның нәкъ үзәгендә урнашкан, ләкин монда кибеттә эш урыннарда башка уңайлыкларда юк ди җирле халык. Ә инде моннан җәмәгать транспорты уза торган иң якындагы тукталыш 9 чакрым ераклыкта урнашкан. Ятимнәр өчен йортны ни өчен бу авылда төзегәннәр һәм ни сәбәпле мондагы фатирларның бәясе бөтен уңайлыклары булган район үзәгендә кебек ди ятим балалар. Район хакимиятендә бу сорауларга ничә тапкыр шалтыратсак та җавап бирүне кирәк тапмадылар. 20-30 минуттан шалтыратыгыз әле, киңәшмәдә идем. Ятимнәр фатирны Татарстанның теләсә кайсы район шәһәреннән сайларга мөмкин. Муниципалитетлар торакны ихтыяҗга һәм мөмкинлеккә карап төзи. Әлбәттә, кайдан телисең шуннан тиз генә алдың дигән сүз түгел. Законда язылмаган анда булырга тиеш, чиста булырга тиеш. Квартира теге готовый торыр өчен менә әзер булырга тиеш, бөтен суу булырга тиеш. Уты, әмма ләкин безнең бит яшь балалар. Аларга бит укырга да кирәк, эшләргә дә кирәк. Аннары киләчәктә өйләнергә дә кирәк, гаилә төзеп балаларны укытырга кирәк. Шуңа күрә безгә бик уңайлы, кайчан инфраструктурасы бар дип әйтик инде ул йорт янында. Кураково авылында йорт төзегәндә Менделеевский районында 19 ятим бала чиратта торган. Мәгариф министрлыгында әйтүләренчә, аларның күбесе район үзәгендә Чистойда, Баулда һәм Нурлатта торак сайлаган. Ә Кураковдагы йортны ничек файдаланырлар? Халык фронты белдергәнчә, районнан җавап килмәгән. ответы какие-то пришли уже? нет. Ятимнәр өчен уңайсыз урында төзелгән йорт Баулы районында да бар диләр. Здесь у нас случай, когда Без кайчак ятимнәргә кыр уртасында диярлек яки 2-3 йортлы авылда торак тәкъдим итүләрен беләбез. Аңлашыла инде, анда балалар бакчасы да эштә юк. Балалар йортларында тәрбияләнмәгән ятимнәр белән хәл катлаулырак дип белгечләр. Аларны карап үстергән туганнары әби балалары фатир алу тәртибен аңлап та бетермәй. Ә нечкәлекләре бик күп. Бала укыса, университетта укыганда, үзе эшли алмыйча, анда укып эшли алмый бит инде ул. Түли алмый бит. Шуңа күрә ул квартираны алачак ул укып бетергәннән соң. Кичектереп тора инде. Шулай. Укып бетергәннән соң ала ул квартираны. Аның квартира бер кая да китми. Хәзер торакка дәгъва кылучы ятимнәр документларын күп функциялы үзәккә тапшыра. Нинди язулар җитмәвендә шунда белешергә мөмкин. К сожалению, кызганычка каршы фатирны 2 елда, 3 елда көтәргә туры килә. Моның сәбәбе күп нәрсәләргә бәйле. Фатирлар җитәрлек түгел. Кайбер урыннарда ятимнәргә торакка ихтыяҗ булса да төзелеш бармый. Мисал өчен Яшел Үзәне районында 2 ел берни төземиләр. Былтырдан башлап Татарстан президенты карары белән ятимнәр өчен бирелә торган торак саны 2 тапкырга артты. Ел саен 600 ләп фатир ул. Быел республикада 636 ятим бала бушлай торак белән тәэмин ителергә тиеш. Бу мәсьәләнең кайсы районда ничек хәл ителүе бары тик җирдә җитәкчеләрнең җаваплылыгыннан тора. Илдар Сафиуллин, Олег Мыльников, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы.